بسم الله الرحمن الرحيم. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ya rabbil alemin. Үзебезнең дәресебезне Аллаһ Субхана ва Тааля исеме белән Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип ачып җибәрәбез. Бүгенге чираттагы хәрефебез безнең вау. Вау хәрефе, гарәп хәрефе вау. Аның ничек язылышын белер өчен тактага карыйк. Безгә инде сызык кирәк булачак. Төшенергә, вау хәрефе языла, ул сызыкның өстендә, аның менә шушындый башы була һәм аска төшеп китә. Ул безнең дамма хәрәкәт безгә ошаган, тик күп мәртәбәләр зуррак кына. Яки безнең телебездә булган у хәрефенә, д хәрефенә ошаган була. Башы аның һәр вакыт сызык өстендә ята, ә инде койрыгы сызыкның астында булачак. Бу аның алфавитта тора торган формасы. Аның исеме вау. Аның исеме вау. Вау. Аны язып куйык без үзебез белә торган хәрефләр белән у дип. Тик аның исеме у түгел, аның исеме вау. Мин безнең телебездә аны шулай вау дип ясап торган, шуны тулышынча шул авазны белдерә торган безнең хәрефебез юк. Вау. Тик без аның телебездә, татар телебездә безнең шул хәрефләр белән без шул аваз белән сөйләшәбез. Мәсәлән, вәкил, вәкаләт, вәгъдә язылган була. Анда безнең вәгъдә дип, без бер вакытта да вәгъдә бирдем дип сөйләшмибез. Ничә әйтеп? Вәгъдә, вәкил. Менә как раз шушы вә хәрефе, вау хәрефе инде ул. Вау хәрефе ул нечкә аваз булып тора һәм бирә торган авазы вә. Язып куябыз дип һәм нечкә аваз. Сүз башында ул языла. Менә шулай языла да аска төшеп китә. Бу аның сүз башында торган кыяфәте. Инде без беләбез, безнең гарәп телендә бар безнең гади хәрефләр дибез инде без. Уң якка да кулын биргәнен, сул якка да кулын биргәнен, ике як хәрефкә дә тоташканнарын без гади хәрефләр дидек. Бар инде алар арасында горур хәрефләр. Алар бер якка да, бер вакытта да үзләреннән артыннан килә торган хәрефкә тоташмаган хәрефләр. Без инде белдек, әлиф хәрефе шундый хәрефләрдән, зәй хәрефе шундый хәреф, ра хәрефе, һәм менә инде безнең 4нче хәрефебез ул вау хәрефе. Вау хәрефе ул горур хәреф. Ул бер вакытта да үзеннән артта килә торган хәрефкә тоташмаган булачак. Һәм сүзнең уртасында ул язылып килә, без киләбез дә. Менә шулай итеп язып куябыз. Менә бу урыны белән ул үзенең алдыннан килгән торган хәрефкә тоташкан була. Һәм сүз азагында да нәкъ шушы кыяфәттә булачак. Сүз уртасында һәм сүз азагында аның язылышы бер төрле булачак. Хәзер инде карыйк хәрәкәтләр белән. Безнең хәрәкәбез беренчесе, без һәр вакыт фатханы алабыз. Язып куябыз фатханы һәм укыйбыз вә, вә, вә дип. Кәсрен язып куябыз. Укыйбыз ви, ви, ви дип. Дамма. Хәтта моны ничек дип дамма белән язырга да авырсынам. Ву, ву, ву дип. Вә хәрефен әйткәндә безнең иреннәребез түгәрәкләнә алга таба. Ву, ву, түгәрәкли бездә, как будто без анда дамманы өргән кебек булабыз. Ву, ву, ву. Вә, ви, ву.
Вә, ви, у. Вә, ви, у. Хәзер карап китик сәкен белән. Язып куябыз вә хәрефен. Язып куябыз аның сәкенен. Һәм шушыны укыр өчен алабыз үзебезнең хамзаны фатха белән. Һәм укыйбыз әу. Әу дип. Әу. Әу. Бу аваз безнең телебездә бар. Мәсәлән, бәләкәй кеше килә дә әни дип нәрсәдер эндәшәсен. Син без һәрвакыт әу балакаем, әу кызым дип, менә как раз әу дигән сүз инде шушы сәкенле вәү хәрефе була. Вә, ви, у, әу. Вә, ви, у, әу. Вә, ви, у, әу. Хәзер инде күнегүләрне карап китик. Вәү хәрефенә күнегүләр безнең 17нче биттә. Әу, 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 рау, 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 нәу, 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 ләу, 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 вә рам, вәрам, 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 вәтәр, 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 вәмән, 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 вәлән, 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 вәләм, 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 вәкәм, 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 әүлу, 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 рауму, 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 яуму, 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 кәуну, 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 вәйлу, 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 вәзну, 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 кәүкәбу, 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 мәүкибу, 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 әуләмтум, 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 әутартум, әутартум, әутартум. Менә бу сүздә карап китәбез. Бөтен хәрефләрдә монда нишкә хәрефләр, вәү хәрефе безнең нишкә. Менә монда ике нишкә тә хәрефе уртасында калын ра хәрефе урнашкан. Әутартум, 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 әутартум. Инде менә безнең бүгенге дәресебез тәмамланып килә. Нәрсә белеп калырга тиеш без бүгенге дәресебездән? Бүгенге дәрестән без аңлап калырга тиеш. Вәү хәрефе ул нишкә хәреф һәм горур хәреф. Горур хәреф ул үзеннән артта килә торган хәрефкә бер вакытта да кулын бирми дигәйме. Ул нишкә хәреф хәрәкәләр белән әйтелә. Вә, ви, ву, әу. Вә, ви, ву, әу. Без татар кешеләр өчен бик катлаулы түгел, чөнки вә хәрефе безнең телебездә бар дидек. Тагын бер мәртәбә. Вә, ви, ву, әу. Вә, ви, ву, әу. Менә бүгенге дәресебез безнең шушының белән тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.